Район башлыгы Марсель Шайдуллин махсус хәрби операция зонасыннан юлга кайткан якташларыбыз белән даими очрашулар үткәрә. Чираттагы сюжетыбыз шул хакта. Очрашу район башлыгының эш бүлмәсендә узды. Махсус хәрби операциядән кыска вакытлы ялга кайткан Риф Шакирҗанов һәм Илназ Сәетовлар белән аралашу җылы мөнәсәбәттә барды. Илназ Сәетов әнисе Айгөл Әбудасовна белән килгән иде. Ул хәрби бурычын намуслы һәм фидакарьләрчә үтәгән өчен Россия Федерациясе оборона министрлыгының махсус хәрби операциядә катнашучы медале белән бүләкләнә. Район башлыгы хәрбиләрнең хезмәт итүләре, көн күрешләре, материаль, техник яктан тәэмин ителешләре хакында сорашты. Саубуллашканда ул: "Гаиләләрегездә проблемалар булса, без ярдәм кулын сузарга әзер, шуны белеп торыгыз. Сезнең барыгыз да халкыбыз геройлары, үзегезне саклагыз", диде. Әлфия Ихсанова, Дилназ Хуснуллина, Азнакай телерадиокомпаниясе.